Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Зәп бистәсендә бу сарайның гөмбәзе шиндерелгән, моның сәбәбе нидә? Билимдә алгалар популяр актерлар белән дә уй фикерләр алышалары. Йорчалы дәүләт педагогия университеты билим трегі мәгариф форумы майданчыгына әверелде. Шолда Зәп бистәсендә бу сарайның гөмбәзе шиндерелгән, дәресләр туктатылган. Спорт мәктәбендә тәрбияләнүчеләр һәм аларның тренер-укытучылары башка объектларга күчерелә. Ләкин без сезне тынычландырырга ашыгабыз, шәһәр спорт корылмасыннан мәхрүм калмый. Бу вакытлыча чара гына. Ни өчен икәнлеге алдагы материалда. Зәп бистәсенең бу сарайында 13, 12 һәм 10 яшьлек 3 төркемдәге балалар шөгыльләнә. Бу 80-нән артык спортчы дигән сүз. Бүген аларның кайберләре үз әйберләрен алырга килгән. Бирдә дәресләр 27 ноябрьдән бирле үткәрелми. В зале сейчас невозможно находиться из-за того, что купол лежит на льду, освещение очень слабое, люди работают, поэтому посторонние там просто недопустимо. Спорт мәктәбендә тәрбияләнүчеләргә һәм тренерларга килгәндә алар яңа шәһәргә күчерелгән. Алар Сөембикә проспектында һәм Җиңүнең 40 еллыгы урамында урнашкан бу сарайларына йөриләр. Зәп бистәсендәге корылмада тентка һәм һава трек системасына техник хезмәт күрсәтү үткәрелә. Корылма 17 ел дәвамында өзлексез файдаланыла. Постоянно держать воздухоопорное снаряжение в надутом состоянии, это все время дуть, это вот, то есть вентиляторы, которые поддерживают воздух, они работают без остановки. А когда вот идет вот такой мокрый снег, то его надо еще сильнее надувать. И мы пригласили сделать экспертную оценку и все остальное, чтобы они посмотрели. Спорт мәктәбе директоры әйтүенчә, барысы да эшкә яраклы хәлдә. Тикшерү үткәрергә кирәк. Алар бу атна ахырына кадәр гөмбәзне элеккеге хәленә кире кайтарырлар дип өметләнәләр. Лилия Гатсина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүген Йорчалы дәүләт педагогия университеты Билим Россия җәмгыяте укытучысы Билим трегі мәгариф форумы майданчыгына әверелде. Чара 2 көнгә исәпләнгән, программаны актриса Зоя Бербер ача. Ул киләчәк педагогы нинди булырга тиешлеге хакында үз фикерләре белән уртаклаша. Үзенең уңышларында, сазларының роле хакында һәм башка күп нәрсәләр турында сөйләячәк. Йорчалы дәүләт педагогия университеты студентлары булачак укытучылар, устазлар Зоя Бербер белән очрашуны түземсезлек белән көткәннәр. Ул кино һәм театр, телевидение һәм дубляж актрисасы тапшырулар алып баручы. Чалга ул ораторлык осталыгы белән уртаклашырга килгән. Студентларның бушка үз белемнәрен арттыру, йолдыз белән аралашу һәм кызыксындырылган сорауларын бирү мөмкинлеге бар. Ул киләсен белгәч, мин шундый шатландым. Шуннан да андый актриса безнең университетка килеп, үзенең тормышын сөйләве, үзенең ничек аңа укытучылар аның юлында ярдәм иткәнен сөйләве безнең өчен бик кадерле. Мин үземдә театрда уйныйм, Зоя Рудольфовнадан бу театр юлынан ничек басканын сорыйсым килә, нинди авырлыклар күрде ул бу юлда. Ул сорауларга миңа җавап бирсә, бик шат булыр идем. Киләчәк укытучы ул белем бирүче гади педагог кына түгел, аңа балада фәнгә карата кызыксыну уяту мөһим. Бу хакта Чаллы дәүләт педагогика университеты студентлары билем трек форумы вакытында беләчәк. Педагогика һәм психология өлкәсендә экспертлар командасы катнашында укытучы, шул исәптән Зоя Берберда. Ул әле әнидә. Аның кызы 2нче сыйныфта укый, аңа хәзер укытучы ролендә башкарырга туры килә. Программа стала гораздо сложнее, чем в моем детстве, в юности. Поэтому я вместе с ней вот так бровки, собираю и думаю, у нас получится, да, Надя? И вот мы как-то в таком режиме сейчас. У нас еще гимназия. Пока соглашаемся, но если случится перевод ее, я буду не против, если школа будет попроще. Я не гонюсь за какими-то гениальными знаниями. Пускай ребенок остается все-таки ребенком. Чаллы дәүләт педагогика университеты билем трегі укытучы. Мәгариф форумы узучы 34-нче педагогик вузның берсе. Аларда 30 меңнән якын студент һәм 200-гә якын спикер катнашачак. Булар укытучы блогерлар, цифрлы белем бирү һәм халык алдында чыгыш ясау өлкәсе экспертлары. Лилия Гатсина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Аш алдынан витаминнар һәм яхшы кәйф туплау мөһиммени эшләргә дөрес ойланган азык-төлек булышачак. Файдалы майлар, витаминнар һәм минераллар диңгез балыкларында күп. Аны Пушкин урамындагы сәүдә үзәге Сөембикә проспекты 51 адресы буенча урнашкан Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсенә сатып алырга мөмкин. Бутерброд ассызлы кызыл балык беләнме яки улдык беләнме икесе дә яхшы 50 грамм әлеге ризыкта D, E, B12 витаминнары, селен һәм магнийның тәүлелек нормасы бар. Алар иммунитетны һәм гомумән организмны гомуми халәтенә уңай йогынты ясый. Чавычу брала, понравилось мне. Вот сегодня пришла за икрой. Вот хочу попробовать икру. Ну а так всегда берем, когда не приезжает. Бутербродики, салатики делаем с икрой. Это очень вкусно получается. Надо идти сюда, побаловать себя вкусняшками. Очень вкусная рыба, наелась от души. Рыбка очень вкусная. Вчера себе купила и соседка угостила. Ей очень понравилось. Вот сейчас еще пришла. Побаловать решили мы сами себя с дедушкой. Купили чавычу, немножко икры купили. Мы покупали уже, нам понравилось. Белорыбицу брала, и чавычу брала, икру брала. Диңгез продуктларын яратучылар өчен монда яңа тотылган 35тән артык төрле ризык бар. Диңгез пашабикәсе чавыча, чама белән тузланган ире бөртекле авызда риторган кызыл уылдык айрым игътибарга лаек. Гордость Камчатского края, конечно же, икра отборная, зернистая, слабосоленая, она очень вкусная, прям зернышко к зернышку. Она богата витаминами, микроэлементами, изумительная икра. Балык деликатесларын Пушкин урамындагы сәүдә үзәге Сөембикә проспекты 51 адресы буенча сатып алырга мөмкин. Көзгә һәм кышка актуаль модельләр генә түгел, иң мөһиме уңайлы. Йоркшолда Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен салкын көннәрдә ишетмәсен, бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Беларусь аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии. Мы уже давно им только и пользуемся, что летней, что зимнюю. Качество очень хорошее. Советую. Кышка аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлар барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут в слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышка аяк киемнәреннән тыш монда өз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь. Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гальцина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 27 ноября по 2 декабря. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. Кадровый форум-выставка «Профориентация. Образование. Карьера». С 5 по 11 декабря 2023 года. ТЦ «Палитра». Категория 0+. Новый год в санатории «Радуга». 31 декабря банкет, яркая шоу-программа. Новогодние праздники со 2 по 8 января. Лечение, СПА, тематическая анимация, каток, лыжная трасса. Звоните 20 56 26.